Zor bәхетне, шушы бәхетне Аллаһ Тәгалә бездән мәхрүм итмәсен иде. Шушы теләкләрдә турыдан туры эфирдә сиңа миннән сәлам тапшыру үзешен дәвам итә. Римма ханым, менә инде алдагы хатыбыз безнең Оренбург якларына юллана. Шушы хатка бәйле рәвештә минем бер сорау башыма килде. Дуслар хакы дип әйтергә яратабыз бит инде. Менә сез дус хакын ничегрәк аңлыйсыз? Чөнки менә әлеге хат дуска, туганга багышлана. Дуслар күп булмый бит инде, чыннан да. Дуслар ул шундай якын кеше, туганыңнан да якын. Бүтән серләреңне, бүтән серләреңне бит туганнарга да сөйләп торып булмый, бүтән серләреңне үзенә сыйдыра торган. Кирәк чакта булыша торган. Авырлыкларын уртаклаша торган. Мин шулай дип әйтәм. Дуслык хакы ул бик зур хак. Ана теге чын дус булган кеше үзенә үзе яшәгән шикелле дусына да булышырга, менә бергә яшәргә тиеш. Дуслар авырлыкларда сыналады дип юкламый. Дөресме? Алдагы хатыбыз да Оренбург якларында менә шушындый гаҗәп киң күңелле дуска, туганга багышлана. Безнең әйдәгез шушы хатны укып алыйк. Оренбург өлкәсенең Әсәкәй районы Султангол авылында туып үскән Фаттахов Яхфар Яхья улының 15 июльдә юбилее. Тырыш, эшчән, таләпчән Яхфар Яхья улы бүгенге көндә Султангол авылы җирлеге башлыгы. Гаиләсендә ныклы терәк, хезмәттәшләре өчен зирәк җитәкче, дуслары өчен җан атып яшәүче ярдәмчел кеше ул. Шушы бәйрәмеңдә сиңа ныклы саулык, имин тормыш, озын гомер телибез. Хәләл җифетең гөлчәчәк белән балаларың, оныкларың ягымлы карашын туеп, рәхмәт сүзләре генә ишетеп яшәргә язсын. Һәр гомернең кышы, көзе була. Ә синеке һаман җәй килеш. Кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Синнән күчкән яктылыктан нур сибелә тирә-юньгә. Кайгы хәсрәт күрми генә яшик шулай бергә. Котлыйлар. Ике туган абыйсы Мурзин Рәис Заһир улы, гаиләсе. Шушы котлауларга дуслары Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов та кушыла. Әлбәттә, инде бәйрәм итәсендә Салават әфәнденең үзенең чоры яңгыраса, икеләтә сөйләште булыр.